Соңгы акчага алган билетлар. О, юк. Сезнең айфоннарыгыз монда уйлап табылган. Everybody hates me! Вот он стадион моей мечты, дуслар. Монда Сан-Хосе Шаркс хоккей командасы уйный. Мин бу команда өчен күптәннән җан атам. Күп еллар элек миңа әти Сан-Хоседан алып кайтты кепка, Сан-Хосе Шаркс. Һәм мин шул вакыттан бу команда өчен җан атам. Have a good day. Thank you. Yeah. Дуслар, бүген кич белән барабыз НХЛ уенына, Сан-Хосе Шаркс һәм Торонто Мэйпл Лифс. Соңгы акчага алган билетлар, ләкин бу хыял ул чынга ашырга тиеш. Сан-Хосе Шаркс уены башланганчы әле 5-6 сәгать. Шуңа күрә без хәзер Силиконовый долинада. Монда Apple, Google, Facebook һәм башка популяр IT компанияләрнең төп офислары. Нәкъ менә сезнең айфоннарыгыз монда уйлап табылган. Әлбәттә, алар Кытайда эшләнәләр, әмма дә ләкин үз вакытында монда Стив Джобс бу якларда туган, үскән һәм Apple компаниясын оештырган. О. Android. Комментарийларда языгыз, нинди техника белән кулланасыз? Apple-мы яки Android-мы? Карарбыз кем күбрәк. Мин Wheels.com түгел. Бу татар YouTube каналы. Хәзер без Google офисы янында, монда бар сәпитләр. Алар бушка, утырасыз да, монда бу якларда йөрисез. Google офисын карап. О, юк. YouTube кепкалары, YouTube футболкалары. Мин бит инде хоккейга билетлар алдым. Түзә алмадым, сатып алдым, блокнот, хәтта ручкада да YouTube логотипы. Яңа роликлар өчен идеялар, сценарийларны менә монда язырмын. Менә монда Google кампусы, ә монда Оуэл. Чын Америка ул. Кем яши микән монда? Менә бу стиль, дуслар. Яшьлегемне шулай санам, шулай яратам. Күрсәгез, әнә тегендә акула башын төшерәләр. Ул акула башыннан хәзер Сан-Хосе хоккейчылары чыгарга тиеш тиздән. Ишетәсезме, экранда күрсәтәләр. Бу чын орган, чынында органист утыра һәм бу музыканы уйный. Бу тере тавыш. Удаление вакытында Шаркс фанатлары менә булай эшлиләр. Безгә керттеләр. Нишлисең? 1-0. Безгә керттеләр.
Everybody hates me! Dostlar, o'yin bitirga 1 minut qala. Sharq kirdi ham 2-1. USA deb qichqiralar borasida, chunki bir komanda Amerikadan, ikkinchisi Kanadadan. Bir minut qala. Tegilarning qopqalari bo'sh. Vratar yo'q. 45 sekund. Ishga 1, 20 sekund qala, ishga 1. Of the season, scored 38 seconds of the third period. 3, 2, 1. Ura! Do'stlar, San Jose Sharks jingdi. Big zo'r rahmat qaraganingiz uchun. Big zo'r rahmat. Thank you. Bu videoga like qo'yingiz, do'stlaringizga ko'rsatingiz. Big zo'r rahmat. Bu SAP Center. Ham bugun mening xiyolim shunga oshdi. Ura! Mana shulay do'stlar, like qo'yirga unutmag'iz. Jingishni so'ylaymiz kimga? San Fransiskodan Magnetic ilaga. Kimga ilaga Magnetic, kimga ilaga Magnetic. Mana op. Alsu Ahmedjanova. Sholladan. Alsu salam. Alsu ko'rasizmi o'zingni? Alsu Ahmedjanova jingdi. Alsu, men seni qutlayman. Perfect. Otar YouTube kanalına yozilasiz. Nishin sen bu videoni qarading-da bizning kanalga yozilmading? Nishin? Ha? Ham shulay mening Instagramga yozilasiz. Big zo'r rahmat. Kutigiz yangi chiqarilishlar. Ko'rishamiz. Пока.